Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба койбер темалар турында. Фатирларны, юлларны су басты, көчле яңгыр эссез узмады. Шәһәрдәшләр юллама алып та хаҗга китә алмады. Алданган мөселманнар сорауы ничек хәл ителә? Гүзәл Габдуллина ачыклады. Ветеринарлар урыннарда хезмәт күрсәтә башлады. Шәһәрдәшләр аларга күбрәк нинди сораулар белән мөрәҗәгать итте? 27-нче комплекстагы хезмәт эшчәнлеген Ләйсән Ханова күзәтте. Көчле яңгыр яу аркасында Бысый районы зонасында зур күл барлыкка килде. Нәтиҗәдә берничә чакрымлык бөкүләр оешты. Шәһәрдәшләр иртә белән эшкә соңга калды. Күпер астындагы урында хәрәкәтне чикләгәннәр иде. Ике яклап ЮХД хезмәткәрләре кизү торды. Транспорт Иске Сарман урамы буенча җибәрелде. Ясалма күл суын суырту өчен урында 5 техника, 20ләп кеше эшләде. Белгечләр әйтүенчә, сулыкның тирәнлеге 1 метрдан артык. Коткаручыларның кисәтүенә дә карамастан, кайбер машина йөртүчеләр күлне урап чыгуны кирәк тапмады. Нәтиҗәдә 2 автомобиль суга батты. Аларны махсус хезмәтләр тартып чыгарды. Коммуналь хуҗалык идарәсе башлыгы Рафаэль Кыямов белдерүенчә, зур күл барлыкка килүнең сәбәбе яңгыр вакытында насос станциясе сафтан чыгу. Төнге яңгыр 2-10 йортында яшәүчеләрнең фатирларына үтеп кергән. Сәбәбе өй түбәсендә капиталь ремонт. Яңгыр аркасында эшләрне туктатып торганнар, әмма шәһәрдәшләр турында уйламаганнар. Килгән зыянны кем каплар? Мәрьям Файрушина сюжетында. Полное ведро наливали, сливали. Сколько раз? Ни один раз, ни два. Мы уже сливаем. 2-10 йортында яшәүчеләр ашыга-ашыга җыелган суны җыя. Әмма булай гына зур файда юк. Фатирда барыбер ремонт ясыйсы була диялар. Без төне буе йокламыйча, түбәләрдән су агызып, идәннәрдән су җыеп җирдек. Шәһәр җитәкчеләренә мөрәҗәгатыбыз белән әйтәбез, безгә ярдәм итегез. 13-нче подъездда түшәмнән аккан судан электрощит янган. Иртәдән үк электрны тергезү буенча эшләр алып барыла. Идарә итүче оешмада зыян күргән фатир хуҗалары тиешле күләмдә ярдәм алачак дип аңлаттылар. Актыларны составим, подрядчикларга со своей стороны без претензии тоже выставили уже. Досудебно всем в полном объеме bütün убытокларны возместят. Мәрьям Файрушина, Эльдар Шайдуллин, яңалыклар. Берничә дистә шәһәрдәшебез хош сәфәренә китә алмый. Сәбәбе туроператорның аккредитация узмавында. Быел республикага 1800 урын бирелгән, әмма хош фонд операторына бер урында юк. Шулай да Мәккәгә юллама алучылар изге сәфәргә китү өметен өзми. Шалыда теркәлгән хаҗ фонд оешмасы аша Россия буенча 1300 мөселман юллама алган. Оешманың 37 шәһәрдә вәкиле булган. Шалыда зыян күрүчеләр саны берничә дистә. Алар социаль челтәрдә бер төркемгә берләшкән. Шартта туроператор вәкиле аларга вакыйганы чишүнең бер юлы буларак акчаларны кире кайтарырга тәкъдим иткән. Тагын бер ел умра сәяхәтенә җибәрү, әмма бу очракта мөселманнар Мәккәгә хаҗ кыла торган айда бармаячак. Хаҗ фонд шулай ук икенче туроператор аша киләсе елга сәяхәткә билетлар алып бирергә дә әзер. Шулай да шәһәрдәшләр изге сәфәргә бару өметен өзми. 4 августта китергә тиешлеләр исемлектән төшеп калды. Гарәбстанда соңгы хаҗиларны 13 августта каршы алачаклар. Аңа кадәр ил буенча бушаган урыннар эзләп, булдыра алган кадәр мөселманнарны хаҗга җибәрергә тырышачаклар. Соңгы көннәрдә мөхтәсибәткә дә зарланып шалтыратучылар бар. Әмма хаҗ фондның мөхтәсибәткә дә, дини нәзарәтенә дә, Дум Иртихаджга да мөнәсәбәте юк. Туроператор Дум Иртихадж аккредитация алып, кешеләрне хаҗга җибәрү белән шөгыльләнә. Ничә еллар буе инде. Шуңа шәһәрдә булган башка туроператорлар турында без бернинди информация да белмибез. Шуңа күрә без килегез мөхтәсибәткә 48 комплекстагы мәчеттә урнашкан мөхтәсибәткә килегез, ярдәм итәрбез, bütün сорауларга да җавап бирә алабыз. Дүшәмбе алданган мөселманнар очрашу үткәрә, бирегә туроператор вәкилен дә чакырганнар. Гүзәл Габдуллина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Ветеринарлар урынга чыгып хезмәт күрсәтә башлады. Бүген ветеринария дәүләт берләшмәсенең күчмә пункты 27-нче комплекста эшләде. УАЗ базасында ясалган әлеге автомобильне ерактан күрергә мөмкин иде. Исегезгә төшерәм, быел республика буенча Татарстан президенты тарафыннан шундый 47 машина бирелде. Аларның берсе Чаллы өчен мобиль пункт эшчәнлеге белән хәбәрчебез Ләйсән Ханова танышты. Чапи кушаматлы бу этнең берничә көн кулаклары авырта. Хуҗасы әйтүенчә, алар инде шәхси клиникага мөрәҗәгать иткәннәр. Тик дәвалануның файдасы булмаган. Бүген этне күчмә пунктка алып килделәр. Девушка у меня в интернете нашла где-то то, что такая вот служба есть. Решили подойти вот.
обратиться, нас проконсультировали, абсолютно бесплатно все. И то есть сказали, как можно это вылечить, эту проблему. Сейчас будем пробовать, что получится из этого. Тегермечлек остахананы ерактан ук күреп була. 27-нче комплекста үзләренең 4 аяклы дусларын ветеринарга күрсәтергә теләүчеләр шактый күп булып чыкты. Удобно, мы здесь недалеко живем, гуляем иногда, как говорится, поэтому. И подруга сказала, говорит, машина там стоит. Я, говорит, подходила, видно объявление, да. Это место выбрано не случайно, так как здесь находится специальная площадка для выгула собак. Очень хорошо, что они делают этот бесплатные осмотры, консультации. Хотелось бы, чтобы они почаще приезжали. Машинада хайваннарга беренче ярдәм күрсәтү өчен бүтән җайланмалар да бар. Кул юу өчен суны җылытып була, ә менә монда махсус суыткычта вакциналар саклана. Күчмә пункт хайваннарга беренче ярдәм күрсәтү күз колакларын дәвалаудан тыш, аларга котру авыруына каршы вакцина ясауны да күздә тота. Это все из бюджета выделяются деньги, вакцина, да, и, как говорится, оплачивается, что мы прививали бесплатно, потому что это основная задача пока как бы ограничить животных от, и людей от бешенства. Это профилактика бешенства. Күчмә ветеринария пункты 27-нче комплекста нәкъ шушы урында тагын бер атнадан пайда булачак. Ә инде иртәгә мобиль больницаны 45-03 йорты янында күрергә мөмкин. Ветеринар иртәнге 9-дан кичке 4-кә кадәр кабул итә. Эсенханова, Илдар Шәйдуллин, яңалыклар. Хәрәкәттә бәрәкәт 3-нче поликлиника хезмәткәрләре масштаблы флешмоб оештырды. Алар бергәләп бина каршына зарядкага тезелде. Чарадан хәтта пациентлар да читтә калмады. Урыннан хәбәрчебез Эсенханова сюжеты. Зарядкага 60-ка якын кеше чыкты. Күңелле музыкага инструктор күрсәткән хәрәкәтләрне һәркем зур тырышлык белән кабатлый. Поликлиника каршында флешмобны бу кадәр кеше белән беренче тапкыр оештырулары. Безнең максатыбыз пациентларны хәрәкәтчән тормыш белән яшәргә өндәү. Шулай ук шифаханәдә эшләүчеләрнең кәефләрен күтәрергә, сәламәтлекләрен чыныктырырга. Бүген безнең бу чарада үзебезнең эшчеләр, врачлар, медсестралар катнашты. Чарадан пациентлар да читтә калмады. Күпләр табибка күренергә килгән җайдан зарядкага басты. Мен монда больницага приемга килгән идем, и флешмоб турында белдем. Бүген специально килдем. Әйтмәскә кирәк, миңа күп яшь, миңа хәзер кирәкми, минем чирлем, нитем. Наоборот, чтобы чирләмәскә, надо наоборот заниматься 100 яшькә хәтле, пусть шөгыльләнсеннәр спорт белән. Поликлиника 63 меңнән артык кешегә хезмәт күрсәтә бирде. Барлыгы 40-тан артык табиб эшли. Масса күләм зарядка хезмәткәрләр белән пациентларны берләштерә. Һәркемгә яхшы кәеф өстәделәр шифаханәдә. Мондый чараны ай саен үткәрергә планлаштыралар. Эсенханова, Илдар Шәйдуллин, яңалыклар. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән саубулашам. Иртәгәгә очрашырбыз. Лучшие спектакли театра «Мастеровые» за одну неделю с 9 по 14 августа. Салон профессиональной одежды «Профстайл». Это модная и комфортная одежда для работников медицины и сервиса. Салон «Профстайл». Ваш гид в профессиональной моде. Торгово-выставочный комплекс «Тулпар». 3-й этаж, павильон номер 2. Заботиться о самых близких теперь легче. С компьютерной томографией в Татклиник. Запись по телефону 78 03 03.